Мәдинә җәмәгате пәйгамбәрнең килүе хакында ишеткәч, барчасын каршы алырга чыктылар. Ул заманда Җәбраил галәйһиссәлам: "Я Мөхәммәд, син дөяңне иреккә җибәр, теләсә кая барсын. Мәдинә җәмәгате һәр кайсы миңа төш дип сине чакырырлар. Син җавап бир ки, минем дөям кая чүксә, анда төшәрмен дип әйт", дип кисәтте. Шул рәвешле пәйгамбәр саллаллаху галейхи вәссәлам Мәдинәгә иреште. Мәдинә җәмәгате пәйгамбәр саллаллаху галейхи вәссәламны күреп һәр кайсы: "Я Расулуллах, безгә дип чакырдылар. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи вәссәлам: "Минем дөям кайда чүксә, мин анда төшәрмен", дип әйтте. Бу сүзне ишеткәч, барча урыннарны бизәделәр. Дөя монда чүксен дип, һәр капка төбенә арпа, хөрмә, икмәкләр куйдылар. Янәсе, дөя аны күреп чүгәчәк, миңа иңсә иде дип һәр кем теләде. Расулуллах саллаллаху галейхи вәссәлам Мәдинәгә кергәч, Мәдинә җәмәгате барчасы каршы чыкты. Мәдхияләр укыдылар, алдан арттан чорнап алдылар. "Тарику, тарику" дип чакырдылар. Ягъни юл бирегез, юл бирегез. Ләкин дөя һичбер җиргә чүкмәде. Туры барып, Мәчет Харам урынына чүкте. Анда күп тормады. Янә китте. Аннан Раузаи Мөбарәкәгә барып чүкте. Аннан торып, Җәбир Ансари исемле кешенең өенә килде. Җәбир Ансариның суқранасы бар иде. Ул Расул саллаллаху галейхи вәссәламның алдына килеп җир үпте һәм: "Я Рабби, мөбарәк йөзеңне күрсәм иде", дип әйтте. Шуннан соң Расулуллах саллаллаху галейхи вәссәлам мөбарәк кулы белән күзен сыйпады. Шунда ук күзләре ачылды. Расул саллаллаху галейхи вәссәламны күрде. "Әлхәмдүлиллах, йөзеңне күрдем", дип ул бик шатланды. Табари сүзләренчә, Пәйгамбәр саллаллаху галейхи вәссәламгә Мәккәдән Мәдинәгә күчәргә Аллаһы Тәгалә әмер кылды. Бер көнне Мәдинәдән Хәзрәҗ кабиләсеннән 6 кеше Кәгъбәгә зиярат итәргә килделәр. Мәдинәдә 2 кабилә бардыр. Беренә Гаус, икенчесенә Хәзрәҗ диләр. Хәзрәҗ кабиләсе Гаус кабиләсеннән артыктыр. Мәдинәнең гайре мәхәлләләре, ягъни Хәйбәр, Насыр, Корайш, Вадиел Кари һәм Янбук дигән мәхәлләләре кебек. Булар барчасы яһүдләрдән. Бәхте Насырдан качып Шам тарафыннан килеп урнашканнар иде. Бу Гаус ва Хәзрәҗ кабиләсе бу мәхәлләләрне яһүдләр кулыннан алсалар иде дип телиләр иде. Әмма аларның күплегеннән һәм кылгалары мәхкәмлегеннән батырлык итмәсләр иде. Бу яһүдиләр Тәүратта аталган пәйгамбәр сифатларын Мөхәммәд саллаллаху галейхи вәссәламдә күреп, аңа иман китергәннәр иде. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи вәссәламның исеме зикр кылынса, салават китерерләр иде. Ул хак пәйгамбәрдер. Без аңа иман китердек диләр иде. Әмма Мөхәммәдне гарәптән булыр дип уйламадылар. Бәлки үзләре ишеннән Бәни Исраилдән булыр диләр иде. Үсләренә бер улы душман килсә, Тәуратны ачып, пәйгамбәрнең сыйфаты зикр кылынган җирне куллары белән тотарлар иде. Аллаһ Тәгаләгә: "Илаһи ушбу пәйгамбәр халкы өчен безгә ярдәм бир", диләр иде. Хаҗәтләре Аллаһ Тәгалә каршында кабул булыр диләр иде. Мөхәммәд саллаллаху галейхи вәссәлам заһир булгач, ислам динен ачыктан ачык кылды. Гарәптән булып, Бәни Исраилдән булмагач, алар инкар иттеләр. "Без Тәуратта күргән бу Мөхәммәд түгел", диделәр. "Ул Бәни Исраилдән булса кирәк", диделәр. Хәзрәти Расул саллаллаху галейхи вәссәламның сүзенә инанмадылар. Килдек баягы сүзгә. Мәдинәдән хаҗ кылырга килгән кешеләр 6 иде. Берсе Сәгъләбә бине Гомәр иде. Ләкабын Йәмләмә диләр иде. Икенчесе Гауф бине Харис иде. Өченчесе Харис бине Сәгъләбә иде.
ve biri Kıbıd bini Gamir idi ve altınçısı Jabir bini Abdullah idi. Bular bik bay bulmagan urta halli kişiler idi. Ama surette kuru kem kişiler idi. Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem alarının yanına kildi. Alarga İslam dinini anlattı. Hem Kur'an okudu. Bu kavimge onun sözü hoş kildi. Müslüman buldular. Kur'an'dan biraz öğrendiler. Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem alardan "Meni Medine'ge alığız" deyip ötündü. Alar, "Ya Resulullah, Medine'de iki kabile var. Gavus hem Hazraç. Aralarında bir ne kadar düşmanlık vardır. Indi eğer biz seni alıp gitsek, evvel bu taraf senin bilen düşman bulurlar. Bu yıl biz Medine'ge barıp, senin sıfatını alarga bildiririz. Alarını senin peygamberlerine inandırırız. Kilesi yıl seni gizzet bilen alıp giderbiz" dediler. Şol rəvişli ol yılını şol 6 kişi Medine'ge kildiler. Gavus kabilesine bildirdiler. Alarga Kur'an okudular. Peygamberini görmüşe alar Müslüman buldular.